söz qanat qo'ya inga, tılsım ırıp, bizni yaşarta. Бар дөньяны якты нурга күмеп, йөрәккә дәрт истәп яшәтә. Нинди генә бәйрәм якынлашса да, без якыннарыбызның йөрәгенә яшәү көче, матур сүзләр, изге теләкләр эзлибез. Кояш нурлары җиһанны җылыта, гөлләр елмаеп, кояшка үрелә, ә безнең җанны җылытырга бер җылы сүз җитә. Ихлас теләкләр булып барган сүз күңел гөлләрне яшәртә. Бүген безнең хөрмәтле укучыларыбызның бәйрәме. Без, барлык мәктәп укучылары, сезне профессиональ бәйрәмегез белән чын күңелдән тәбрик итәбез. Сезгә исәнлек, саулык, озын гомер, җан тынычлыгы телибез. Хөрмәтле укучыларыбызны бәйрәм белән котлар өчен сезне тәрбия эшләре буенча директор урынбасары Ленар Суфакулына бирәбез. Hayırlı gün, hürmetli kollegalar, kaderli okuşular. Ruhsat ediniz sizni gimnaziya yetakchiligi isiminden hem şahsen özümün isiminden bugünkü yakты bayram okuşular günü bilen tebrik eterge. Sizge şuşunday ağır, javaplı, işinizde sabırlık, көңіл, жан тынышлыгы hem sağlık selametlik tilep kalırım. Әлбәттә, укытучы һөнәре барыбызда белгәнебезчә зур сабырлык сорый торган авыр хезмәт, ләкин шуңа да карамастан аның нәтиҗәсе бөтен ил күләм, бөтен кешелек тарафыннан кабул ителә торган нәтиҗә булып тора. Шуңа күрә безнең үстергән җимешләребез, без тәрбияләгән укучылар киләчәктә үзебезнең гимназия йөзен, район йөзен, туган ил, республика йөзен дөньяда күрсәтеп, аның йөзенә кызылык китермичә, без бергән җимешләр матур нәтиҗәләр күрсәтеп, киләчәктә сөенеп, шатланып яшәргә язсын иде. Моның өчен инде безгә акыллы, инсафлы, тәртипле балалар һәм үзебезнең гаиләләребезгә исәнлек, иминлек, илебезгә тыныч күк йөзе насыйп булсын. Барыбызны да бәйрәм белән тагын бер тапкыр. Хәзер сүз укучыларга. Рәхим итегез, укучылар. Хөрмәтле укытучылар, үзенең мутлы җыры белән сезне сәламлый Нурлыева Динә. Каршы алыгыз.
Афәрин дидем. Ә хәзер сезнең өчен җырлый Шәйхразиева Айлин. Финалда чыгыш ясый иң кечкенә артисткабыз Сираева Мәрьям. Yağ
5-нче Б сыйныф укучыларын чакырабыз. Алар безгә үзләренең матур биюләрен бүләк итәрләр. Üzdürebiz güzellerini, jimgindire yüreklerini, kızlar büyükleri, kadar büyükleri, sırlar, sarılar büyük. Рәхмәт сезгә. Ә хәзер сәхнәгә 5-нче В сыйныф укучылары Маликов Раяз, Гилметдинова Таңсылу, Рәшитова Динараны чакырабыз. Алар безгә инглиз телендә шигырь бүләк итәрләр. My dear teacher and our friend, you are the best we've ever had. Thanks for all you've done for us. Thanks for comments and good marks. Sometimes we've been not so good, sometimes we've been even rude, but no matter what we've done, you taught good and really fun. Thus, the flowers and for you, and this present and song too. Don't forget us, never, never. We'll remember you forever. Әфәрин. Укытучы изге бер сүзү. Һәр кеше моның мәгънәсенә төшенә. Укытучы бөтен көчен биреп, балаларга ак белем, тәрбия бирергә тырыша. Укытучы һөнәре җир йөзендә иң изге һөнәрләрнең берсе. Нәкъ менә сез, укытучылар, тәрбиячеләр, балаларда мөстәкыйльлек, җаваплылык, илебезнең матур киләчәге өчен иҗади хезмәт итүче шәхесләр тәрбиялисез. Сезнең фидакар хезмәтегез, югары һөнәри осталыгыгыз, сабыр һәм ярдәмчел булуыгыз тирән ихтирамыбызны белдерәбез. Хөрмәтле укытучыларыбыз, сезгә йөрәк түреннән шытып чыккан шигъри тәргәшләр, җылы сүзләр, матур җырлар күңелегезгә хуш килер дип ышанып калабыз. Сүзне 7-нче сыйныфларга бирәбез. Ә хәзер сәхнәгә 7-нче А сыйныфы укучысы Валиева Алинәне чакырабыз. Ул безгә үзенең моңлы җырларын бүләк итәр. Сабырлыгың җитсен аңларга. Һәр күңелне тоеп
чатырлары салырга. Кабат сиңа кайтып, киңәшләрең тотып, укытучым сине олылыйм. Ихлас күңелемнән туган җырларымны укытучым сиңа багышлыйм. Кабат сиңа кайтып, киңәшләрең тотып, укытучым сине олылыйм. Ихлас күңелемнән туган җырларымны укытучым сиңа багышлыйм. Хезмәтеңне аңлап, олылап һәм зурлап, ява бүген рәхмәт сүзләре. Ямьле язларда да, алтын көзләрдә дә, кулларыңда чәчәк бәйләнеп. Кабат сиңа кайтып, киңәшләрең тотып, укытучым сине олылыйм. Ихлас күңелемнән туган җырларымны укытучым сиңа багышлыйм. Кабат сиңа кайтып, киңәшләрең тотып, укытучым сине олылыйм. Ихлас күңелемнән туган җырларымны укытучым сиңа багышлыйм. Кабат сиңа кайтып, киңәшләрең тотып, укытучым сине олылыйм. Ихлас күңелемнән туган җырларымны укытучым сиңа багышлыйм. Кабат сиңа кайтып, киңәшләрең тотып, укытучым сине олылыйм. Ихлас күңелемнән туган җырларымны укытучым сиңа багышлыйм. Ихлас күңелемнән туган җырларымны укытучым сиңа багышлыйм. Укытучым сиңа багышлыйм. Әфәрин Алия. Хәзер сәхнәгә 7нче Б сыйныф укучысы Шамсиева Илсияне чакырабыз. Ул безгә рус биюен бүләк итә. Деревеньки, бревенчика и пироги на виду, на заваленке вечером все у всех на виду. Тут паленые семечки,
2-нче В сыйныфы укучыларын чакырабыз. Алар безнең укытучыларыбызга җыр әзерләгәннәр. Күзәнәкләр, хокук, икътисад, авыр сүзләрне җиңел итеп, моңсу көннәрне яктыртып, белем биргән укытучыларыбыз. Ак кагазда сабый күңеленә язмышларны башлап яздыгыз. Өмет тулы күпме күзләргә сез яшәү шатлыклары салдыгыз. Кайгыртып гел кеше язмышларын безнең янәшәдә яшисез. Ходай сезгә озын гомер бирсен. Рәхмәт сезгә, чипшен кешесез. Хәзер сезне 6-нчы сыйныф укучыларына бирәбез. 6-нчы В рәхим итегез. Алтынчы В әле сәхнәгә менеп җитә алмый. В сыйныфына шулай ук дәртле биюне дәвам итәр безнең 6-нчы А сыйныфы укучылары. Fireman.
безгә 6-нчы А сыйныфы укучылары. 1 сентябрь көнне без дә булдык. Нәни укучы якты йөзе, матур сүзе белән каршы алды безне укытучы. Укытучы, мәктәп, бу ике сүз күңелемдә яшәгән эше. Мәктәп әйткән чакта укытучым дип йөрәгемдә яшә. Укытучым, түземлегең синең кыясыман, күңелең изге, алда нур гына. Гадисең дә, бөексең дә үзең, сиңа тик мактау җыр гына. Укытучы, якты кояш кебек күңелемне назлап җылата. Авыр чакта ярдәм кулы суза, сабыр сүзе белән юата. Безне канат асларына алып үстерәсез, белем бирәсез. Еллар дәвамында безнең өчен киләчәккә юллар үрәсез. Хәзер сүзне 8-нче сыйныф укучыларына бирәбез. 8-нче А сыйныф укучысы Шакирова Лияна сәхнәгә рәхим итегез. Лияна безнең шигырь башкара. Кызыклы китап. Нинди генә геройлар юк мин укыган китапта. Ушын китеп шаккатырсың, куерсың бер уйлап та. Матур күлмәкле кызлар да, курку белмәс егетләр, баласын бик яраткан зур йөрәкле әниләр, сөйләшә белгән хайваннар, биюче аюлар да, алар барысы искиткеч, очалар ди айга да. Бик акыллы шәп малай да кергән шушы китапка, берүзе илләр гизгән ди, утырган да карапка. Кешеләргә күренмичә әллә ниләр майтарган, күпләр җавап таба алмаган, күргәннәр тик шайтаннан. Бу кызыклы китабымны бирә алам сезгә дә, укып фикер алышыйк, килегез сез безгә дә. Әфәрин Лияна, үзе иҗат иткән шигыре, рәхмәт. Хәзер сәхнәгә 8-нче Б сыйныфы укучыларын чакырабыз. Алар безгә җыр әзерләгәннәр. Сез иң гүзәл кеше. Б сыйныфы. Хәзер шулай үзләренең оригиналь номерлары белән 8-нче В сыйныфы укучыларын көтәбез.
Әмирхан, син укытучылар көнен яратасыңмы? Яратам, алар бүген шундый матур, добрый, елмайып кына йөриләр. Ә син? Мин дә яратам, минем хәтта укытучы буласым килә. Син нәрсә изилә? Әйбәтләр уйла, укытучы эше улавыр. Нәрсәсе авыр инде аны? Исәнмесез, утырдык, сиңа икеле, сиңа эшле, бетте китте. Ой, Зилә, булай булса шуна куарлар инде сине. Нәрсәгә? Ярар, бишеләрдә куярмын инде. Укытучы эше белем бирергә тиеш. Ә син монда? Мин сиңа ише өйрәткәнем, син беләсеңме ничек кыен булды? Чыннан да, укытучы катлаулы һөнәр. Бар яктан да сыный ул кешене. Укытучы кирәк чакта җитез дә син, тапкыр да син, кирәк чакта сабыр да син, батыр да син. Бик җаваплылы, авыр синең хезмәтеңдә. Тиешенчә күрсәң иден хөрмәтендә. Кадерләребез, сезне 10нчы сыйныфлар котлый. 10нчы А сыйныф укучыларын сәхнәгә чакырабыз.
гомер, якты тыныч тормыш. Безнең сезгә шулай әйтер сүзләр. Истә әле каләм тоткан кулым бармы иде дәфтәр юлыннан. Өйрәттегез безне язарга сез, тотып башта Николардан. Кайгы килгәндә дә, егет бул дип, шул остазлар безне өйрәтә. Укытучы белән әнкәй сүзе безгә саркыгып чыга өйрәткән. Хөрмәтле укытучылар, сезгә булган хөрмәтебез яши безнең йөрәктә. Җырыбызның иң ихласын, чын күңелдән бүләккә. Сүз 9-нчы сыйныфларга. Хәзер без 9-нчы сыйныф укучыларының видео котлауларын карап китәрбез. Жытым салып, нәни йөрәгемә белем дөньясында озатучы. Һәр уңышым сайын сөенүче, барысыз ул минем укытучым. Илаганда яшьләремне сөртеп, сабырлыкка мине өйрәтүче. Әниемдә ягымлы елмаеп, сез генәдер шулай өндәшүче. Угынганда кулларымдан тотып, туры юлга мине чыгаручы. Укытучым сез ул, минем барлык ялгыш хаталардан коткаручы. Йөрәктәге әрнү сагышларны бер караштан барында аңлаучы, чәчтән сыйпап ятышы. Сез ул изге саф күңелле укытучы. Кадерле укытучылар, без сезне чын күңелдән яратабыз һәм ихластан укытучылар көне белән котлыйбыз. 9-нчы А сыйныфы Хөрмәтле укытучылар, сез безнең иң кадерлеләребез, үрнәк алырлык кешеләребез. Сез биргән белемнәр, сезнең үгет-нәсихәтегез безгә бүгенге авыр тормышта да дөрес юлдан тайпылмыйча, гел алга барырга ярдәм итә. Үзегезгә дә укучыларыгызның рәхмәтләренә төренеп, аларның ярдәмен тоеп яшәргә насыйп булсын. Атачак таңнарыгыз аяз, туасы көннәрегез кояшлы, төннәрегез тыныч, сәламәтлегегез нык булсын. Lovely teachers like sun, make us clever better. At the lessons very fun, after classwork, leather. Thanks so much for your good job. Thanks for loving students. You are our future hope. You are children's prudence. С днем учителя всемирным, дружно мы поздравим вас. Вам за знание спасибо, говорит 9 класс. 9 лет глаз в учете, по дороге мира знаний. И всей мудростью своей щедро делитесь с нами. В школьной жизни мы страницы, день за днем мы ставим с вами. Мы желаем, чтобы гордились вы всегда учениками. Not everyone can be a teacher because it's hard to teach the kids. But you have a special feature. I learn very fast all the teacher gives. From my heart I will say, be happy, healthy and patient. Keep your talent and make the kids make a big invention. Happy Teacher's Day. Wish you happiness. Let be each your day full of love, good luck, success. Be strong, be healthy, wise. Wish to be able to work and rest and only grateful change. Remember, you're the best. Хөрмәтле укучылар, көчегез төкәнмәвен, эшләүдә төстөрелмәвен, укучыларыгыз белән үзара аңлашу һәм укытучы һөнәренә тугрылык телим. Һәрвакытта һәм һәркайда уңышлы юллар булсын. Сегодня День учителя. Всем наш дружный класс хотим сказать решительно, мы поздравляем вас. Пусть иногда небрежно, но выполняем что-то, но знаем мы, конечно, трудна ваша работа. Хөрмәтле укучылар, көчегез тапанмавын, эшләү дәрте сүрелмәвен, укучыларыгыз белән үзара аңлашу һәм укыту һөнәре тугрылык телим. Һәрвакытта һәм һәркайда уңышлар юлда булсын. Басылып укучыларның видео котлауы булды. Рәхмәт аларга. Котлы булсын күркәм бәйрәмегез, саулык теләп зурлап дәшәбез, игелекле хезмәтегез өчен хөрмәт тоеп озак яшәгез. Булган чакта сезнең кебекләр һәрбер кеше табар үз юлын, һәрбер кеше табар үз җырын, күмелеп калмас алтын бөртекләр. Алда әле Ходай насыйп иткән, шактый гомер бардыр яшәсе, тик бәхетләр көтеп торсын диеп, килә бүген сезгә дәшәсе. Хөрмәтле укытучылар, сезне котлар өчен сүзне 11-нче сыйныфларга бирәбез. 11-нче А сыйныф укучылары шулай ук видео котлаудан башларга телиләр.
Хәерле көн! 11-нче сыйныф сезгә видео котлау тәкъдим итә. Аның мәгънәсе укытучыларга теләкне бары тик бер сүз белән генә әйтү. Мөһим шарт: сүзләр кабатланса яки бер сүздән күбрәк булса, укучыга сигнал бирелә. Һәм сүзне алыштырырга кирәк булачак. Кадерле укучылар, сезгә дөньядагы барлык изге теләкләрне теләп калам. Бер үк сәламәт булыгыз, шатлык сезгә күп итеп һәм укучыларыбызның акыллы булуын теләп калам. Белгәскә. Сәламәтлек. Сәламәтлек. Что? Опять? Байлык. Я не знаю. Сезгә мен оптимизм телим. Оптимизм. Ладно, неплохо. Елмаебыз. Улыбаемся и маршем, парни. Улыбаемся и маршем. 50 очков, буква. Такой буквы нет. Шаток? Премиялар. Спасибо. Кадерле укытучылар, сезне чын күңелдән бөтен 11-нче класс исеменнән шушы матур бәйрәм белән тәбриклибез. Сезгә бәхет, шатлык. 2 hours later. Яхшы кәеф. Укытучылар, безне сезгә булган хәйрләрне бер сүз белән әйтеп бетереп булмый. Без сезгә чын күңелдән рәхмәтебезне белдерәбез. Бәйрәм белән кадерле укучыларыбыз! Шулай ук 11-нче А сыйныфы безгә шигырь бүләк итәргә тели иде, ялгышмасам. Гомремнең тәүге язларыннан әткәм-әнкәм белән янәшә, берәү яши һаман күңелемдә, үткәннәрдән кайтып эндәшә. Хәтеремдән курка-курка гына сыйныфыма килеп кергәнем. Хәтеремдә шул чак беренче хат якты йөзен аның күргәнем. Дәреслекне ачкач аптыравым, нәүмизләнеп каушап калуым. Хәтеремдә аның әкрен генә иңнәремә кулын салуы. Ул өйрәтте хәрефләрне теркәп, ижекләрдән сүзләр язарга. Үзәтте ул һаман гомерем юлын явышларын булса төзәтте. Хезмәт яратырга, туган җиргә, тугрылыкка безне өйрәтте. Кыймыклар килсә әле дә ул бирешмә дип гүя эндәште. Күңелемдә шулай гомерем буе укытучым килә янәшә. Шын күңелдән укучыларыбыз, гимназияда эшләүче кешеләребез, повар апаларыбыз, идән җуючы апаларыбыз, охранниклар, барыгызны да шын күңелдән укучылар көне белән котлыйбыз. Сезгә иминлек, сәламәтлек, бәхет теләйбез. Рәхмәт сезгә. Нурын ситкәндә яктыртасың барыр юлымны. Акыл көчен исәп күсәренә, өләшәсен йөрәк җылына. Укытучым белем бирер, һәр чагыла әйтсен, күңелләрнең күңелләргә, җирләр белән бәйлисен. Укытучым белем бирер, һәр чагыла Dürüstlük sözlerinde